Хәерле кич, сез Мөслим телевидениесе тапшыруларын карыйсыз. Яңалыклар чыгарылышы белән студиядә мин, Римма Абзалова, җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Сугыш һәм тыл ветераннарына 1941-45 еллардагы Бөек Ватан сугышында җиңүгә 75 ел юбилей медальләрен тапшыру бара. Бүләк Россия Федерациясе Президенты указы белән гамәлгә куелды. Әлеге бүләкне 361 райондашыбыз кабул итәчәк. Беренчеләрдән булып медальләрне сугыш ветераннары алды. Мөслим муниципаль район башлыгы Рамил Муллин беренче юбилей медальләрен тапшырды. Иң элек район башлыгы кулыннан медальне Баек авылында яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераннары Гыйндулла Сахипов, Салих Госамов һәм тыл ветераны Нәҗибә Сахипова алды. Олуг ветеранның тормыш иптәше Нәҗибә апа тыл ветераны, узып баручы елның декабрь аенда аңа да 90 яшь тулачак. Без күргәнне эт тә күрмәсен, Аллаһы Тәгалә Бала-чагаларга рәхмәтле, хәерле гомер бирсен. Хәзер син 14 яшьлек баланы берәр җиргә җибәр, үлсә дә ул хәтле эшне эшли алмый. Аннан арысын карлар эри, карлар эрегәчтен 20 чакрым Боҗыр дигән авыл. Шунда барабыз ни басуга. Карлар эри, бәрәңге чыга, ак күренә. Капчык булап кайтабыз, аны суда җуабыз да, ак була. Көйле, тимер көйледә төеп, ләпелтәтеп инәйләр катырып бирә. Шул кәлҗәмә диләр. Шушы ук авылда яшәүче Салих ага Госманов кунакларны солдатларча төз басып, күкрәк тулы орден-медальләр тагылган костюм киеп каршы алды. Сугыш утын кичкән ил агасы рәхмәт сүзләрен җиткерде. Рәхмәт, тазалык белән, сәламәтлек белән рәхәт яшәгез, Алла бирсә. Барыгыз да тыныч, җыллар тыныч булсын. Яңадан бу афәтләрне күрсәтмәсен. Чирләмәгез, эшегездә уңнар булсын, яхшы эшләгез, таза булыгыз, сәламәт булыгыз, минем теләк шул. Әмәкәй авылында бердәнбер хатын-кыз сугыш ветераны Мөшәрәфә апа Шәйхуллина яши. Мөшәрәфә апа инде яше олы булуга да карамастан, кунакларның һәрберсен танып, аларның хәлләрен белеште, якын туганнарын күргәндәй, һәрберсен кочаклап сөеп алды. Әмәкәй авылында яшәүче тыл ветераны Нәкыя Әхмәдуллина тугызынчы дистәсен вакласа да, әле бүген дә маллар карый, бәйләм бәйли. Район башлыгын ул иң яраткан улым диеп каршы алды. Сезне котлыйбыз. Аллаһ Тәгалә инде киләчәк тормышыгызны хәерле итсен, бәрәкәтле итсен. Шуңа инде бу дөньяда ахирәт куанычын да күрергә насыйп булсын сезгә. Нәкыя апа Мөслим телевидениесен дә даими карап бара икән. Барлык кунакларның котлауларын, бүләкләрен дә шатланып кабул итте тыл ветераны. Мин бәбкәем Башта инде ат карадым, курних булып, әйеме. Аннан бездә ферма ачылды, сарык карадым. Сарык карадым 8 ел. 8 ел көтү көттем шул сарыкларны бәбкәем. Менә көтү көттем. Нишләйсең? Ә бүген нинди теләкләр җиткеридегез менә шушы телевизорны караучыларга, райондашларыбызга? Менә менә дә әйтәем сезгә. Менә рәхмәтләремне генә әйтәм инде сезгә, әйеме. Тигезлек тагын өмер әйтәем. Еллар тыныч булсын. Дөньялар тыныч булсын, без күргәнне күрергә язмасын, бәбкәем, менә шул. Иске Сәет авылында Бөек Ватан сугышы һәм хезмәт ветераны Котдус Хафизов һәм аның тормыш иптәше, шулай ук тыл ветераны Әнисә Хафизова яши. Котдус ага да кунакларны зур хөрмәт белән каршы алды. Өлкәннәребез бүгенге матур тормыштан, илебез, республикабыз һәм район җитәкчелегенә өлкәннәребез өчен күрсәткән игътибарына тирән рәхмәтләрен җиткерделәр. Мондый медальләр барлык сугыш һәм тыл ветераннарына да тапшырылачак. Фәридә Гайнетдинова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы Агростартап проекты буенча крестьян-фермер хуҗалыкларына грантлар бирә. Грант алу өчен авыл җирлегендә яшәргә кирәк. Проектны тормышка ашыру өчен грант суммасының кимендә 10 процентын үзеңнән кертү шарт. Агростартап программасыннан файдаланучы Сергей Басорин турында алдагы сюжетта. Агростартап программасы буенча узган ел республикада 103 кешегә икешәр-дүртәр миллион сум күләмендә акча бирелгән. Алар арасында райондашыбыз, Рус Шуган авылыннан Сергей Басорин да бар. Посовещавшись в своей семье, мы решили попробовать поучаствовать в этой программе. Собрали необходимый пакет документов и, слава богу, мы эту программу выиграли. Вошли в участников, победителей этой программы. Думаем, что мы вместе будем сообща работать, всей семьей. Дети тоже домой приехали, решили жить в деревне. У меня два сына, одному 26, одному 23 года. Всем семейством будем помогать мужу и будем работать. Басориннар бүген мөгезле эре терлекләр тотылачак торакны ремонтлау, идән җәю, маллар өчен улаклар ясау белән мәшгуль. Алар авылда элек пилорама урнашкан җир биләмәсен рәсмиләштергәннәр. Ну, на будущие планы это расширение, потому что сейчас такая ситуация, что мы должны сами постараться за себя, это обеспечить своих детей и свои семьи будущим. А будущее только у нас одно – это сельское хозяйство, развитие сельского хозяйства. Фермер әлегә бер кешене эш урыны белән тәэмин иткән. Алга таба тагын бер эш урыны булдырылачак. Агростартап проектына кушылучыларга быел хөкүмәт 5 миллион сумга кадәр грант бирүне хуплады. Бу акчаларны дәүләткә кире кайтарасы түгел. Бары тик эшлә, терлекләр санын киметмә генә. Лилия Шәймиева, Айрат Фазыйлов, Мөслим телевидениесе. Кышын кар-буранга карамастан, юлларның чистартылуын шулай тиеш дип кабул итәбез. Җәен Мөслим урамнарының чәчәккә күмелүе дә гадәти хәл кебек. Матурлык тудыру өчен күпме хезмәт керүе турында уйламыйбыз да. Сүзебез яшелләндерү һәм төзекләндерү үзәге хезмәткәрләре турында. Үзәктә эшнең тукталганы юк. Үзәкнең теплица хуҗалыгында эш барышы турында Фәридә Гайнетдинова. Оешманың бүген алты теплицасы бар, алар 240 квадрат метрга якын мәйданны били. Әлегә теплицаларның икесендә чәчәкләр үсә. Аларны күчереп утырткач һәм яңа орлыклар чәчкәч, калган теплицаларда да эш башланачак. Теплицалар утын белән ягып җылытыла, утынны да эшчеләр үзләре әзерли. Быел Җиңүнең 75 еллыгы, үзебездә менә Бөтенроссия Сабан туе уздырырга җыенабыз. Шуңа чәчәкләр иртәрәк чәчәк атсын, җитешсен дип иртәрәк ягып башладык. Һәм инде чәчеп, менә әле пикировка өлеше башланды дип бик әйтә алмыйм. Беренче чәчкәннәрне әзрәк кенә күчереп утырта башладык. Где-то 30 меңләп, 30 меңнән артык уже орлык чәчелгән безнең хәзер. Бүген теплицада өч кеше хезмәт куя, Ләйлә Кырбыева стажлы чәчәк үстерүче, Гөлшат Галиәхмәтова икенче елын хезмәт куя. Эльвира Хафизова быел гына эшкә кергән. Рүзилә Байрханова чәчәк утырту эше белән 15 елдан артык шөгыльләнә. 2007 елдан исә шушы тармакны җитәкли. Елдагыча инде, әлеге дә баягы шул петунияләр. Но килгән кешеләрнең күбесе безнең петунияләрне сокланып китә, чөнки бездә төрләре күп. Төрләре күп, исле, тәмле һәм формалары матур төрле сортлар. Шул ук петунияләр, бархатцылар, яран гөлләр булачак, пеларгонияләр. Аннан соң ни, безнең кашполар һәм баннер астына ящиклар куелу планлаштыра. Аларга инде осылмалыларны, лобелиялар, менә шул бакопа һәм ампельный петунияларны утыртачакбыз инде. Чәчәкләрне утырту белән генә түгел, аларны җәй дәвамында тәрбияләп тору да, төрле корткыч бөҗәкләргә каршы эшкәртү дә оешма кызлары җаваплылыгында. Күпьеллык чәчәк үсентеләрен һәм төрле куакларны үрчетү, ягъни ботактан тамыр җибәртү буенча күләмле эш башкара алар. Безнең елда бара башлады бу агачлар кисү. Хәзер 2013 нче елдан бирле бара. Бик ни, хәзер бөтен кеше дә шулай кисә башлады, чөнки күрдек нәтиҗәсен. Менә елкаларның башын өзеп аткан иек, әйт, өстен кисеп куйган иек. Алар гел йомыр, еще да ныграк куакланып һәм формалашып киттеләр матур булып. Менә мемориаль комплекста сез аңа игътибар итә аласыз, лицей алдында бар ул елкаларның формасы. Шуңа Менә шуның өчен, матур булсын өчен, эстетик зәвыклы, матур формалашкан агач булсын өчен. Урамнардагы, парк-скверлардагы агач-куакларны карау-тәрбияләү, биек агачларны формалаштырып кисү, вак куакларны коррекцияләү эшен дә шушы тармак эшчеләре башкара. Туйларны киендергән камыш күлмәкләрне дә тармак кызлары, урамдагы мәйданнарда эшләүче кызлар белән бергәләп әзерләгән. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим мәктәпләрендә ата-аналар университетлары үтте. Мөслим лицее да әти-әниләр алдында хисап тотты. Мәктәп эшчәнлеге белән безнең иҗат төркеме дә танышты. Быел республика фән бәйгеләрендә лицей укучылары 13 призлы урын яулаган. Бу узган уку елы белән чагыштырганда призлы урыннар сигезгә күбрәк дигән сүз. Мәктәптән тыш чараларда да сынатмый лицейлылар. Ике ел рәттән Бөтенроссия президент ярышларында беренче унлыкка керделәр. Узган ел мини-футбол буенча җиденче халыкара мәктәп спорты фестивалендә өченче урынны алганнар. Ватанны сакларга әзер яшь армиячеләр отрядлары республика конкурсында беренче урынга лаек булганнар. Мөслим лицееның узган ел Россиянең иң яхшы 100 мәктәбе исемлегенә кертелүен дә әйтергә кирәк. Матур мәктәп республика бәйгесенең Уңайлы мохит мәктәбе номинациясендә лицей икенче урынга лаек булды. 2019 нчы ел чыгарылыш укучыларының 100 проценты югары уку йортында белем ала, шуларның 88 проценты, бюджет хисабына. Узган елгы төп дәүләт имтиханы нәтиҗәләренә килгәндә, тугызынчы сыйныфны тәмамлаган укучыларның география һәм җәмгыять белеменнән тыш барлык фәннәрдә имтихан нәтиҗәләре районныкы белән чагыштырганда югарырак. Агымдагы уку елында унберенче сыйныфны ике профильдә 27 укучы тәмамлаячак. Узган уку елында лицейлыларның бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре биш фәннән район күрсәткечләреннән, алты фәннән республиканыкыннан да югары булган. Лицейның ун укучысы биш фәннән 80 һәм аннан да югарырак балл җыйган. Шулай да өч ел дәвамында үткәрелгән мониторинг бишенче-тугызынчы сыйныфларда сыйфат өлгерешенең түбәнрәк булуын күрсәтә. Мәктәп психологы бу уңайдан укучылар арасында сораштыру да үткәргән. В первой части опросника обучающиеся выявляли свои любимые предметы. В первую тройку любимых предметов попали физическая культура, технология, изобразительное искусство. Отрадно, что в десятку попали такие предметы, как география, математика, химия, английский язык, биология, русская литература и родной татарский язык. Мондый зур күләмдәге җыелышлар бөтен ата-аналарны берләштерүгә үз өлешен кертә дип уйлыйм һәм безнең мәктәп педагоглары балаларны дөрес тәрбияләүгә шушындый чаралар аркылы зур өлеш кертәләр. Мондый төр җыелышлар бүгенге көндә менә тәрбия системасында балаларны тәрбияләүдә булган актуаль безнең проблемаларны чишәргә ярдәм итсәләр иде дигән теләктә калабыз. Бик күп файдалы мәгълүматлар ишеттек. Беренчедән, мәктәпнең эшчәнлеге турында, балаларыбызның уңышлары турында. Аннары миңа бүгенге җыелышта психологның чыгышы бик ошады. Бик күп файдалы мәгълүматлар бирде. Мөслим лицее укытучыларына шундый Тәрбия биргәннәре өчен һәм дирекциягә үзебезнең әти-әниләр исеменнән бик зур рәхмәтемне әйтәм. Әти-әниләр бала өчен өлге. Сез тәрбия аша баланың үзенә ышанычын арттыра һәм кызыксыну уята аласыз, диде ул. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Май чабу кыш белән саубуллашып, язны каршы алуга нигезләнгән җирлегебездә яшәүче рус халкы һәм керәшеннәр бәйрәмне зурлап билгеләп үтә. Узган ялларда бәйрәм Михайловка һәм Рус Шуган авылларында гөрләде. Рус Шуганда үткән бәйрәмнән коллегаларыбыз әзерләгән репортаж. Масленица борынгы рус халык бәйрәме булып саналса да, аны билгеләп үтәргә татар халкы да бик теләп килә. Кыш белән саубуллашу һәм язны тантаналы каршы алу чарасы бу елны да зурлап үткәрелергә охшап тора. Масленицаны ничек үткәрәсең, елың да шулай уза дигән ышану яши рус халкында. Бәйрәмнәребез һәрвакытта да күңелле үтә. Традиционно проводится Масленица уже много лет. Сегодня погода позволяет провести очень интересно, весело. Веселые гуляния, хороводные игры, катание на, на санях, на лошадях сегодня, уху варят, блины пекут. Люди веселятся. Окончание, значит, э, масляной недели когда переходим, вот, э, бросаем мясо и переходим в Великий пост. Дальше начинаются уже скорбные дни, воспоминания, скорбей Господа Иисуса Христа. Но это национальный русский праздник. Раньше он назывался «Проводы весны», теперь он называется «Масленица». Рус Шуган авылы җирлеге бәйрәмгә ныклап әзерләнгән иде. Тәмле ит чыгарып утырган таба һәм мич коймакларыннан, уха һәм башка сый-нигъмәтләрдән бу көнне туйганчы авыз итте кунаклар. Коймакларның да ниндиләре генә юк иде. Ефәк төсле челтәрләп эшләнгәннәре дә, алтынсу төстәгеләре дә, курчак, машина формадагылары да бар иде. Четвертый год уже варим уху. Это как наша русская традиция. Православный праздник. Угощаем всех. Погода нынче, ну да, отличие от прошлого года прекрасное. Так что всем доброго здоровья. Вот весело масленицу справляли. Раньше наши родители, я вам сейчас расскажу, девушки сидели в одних санях, девушки незамужние, замужние пара молодая в других санях, парни в третьих санях. Вот это масленица. Ну, каждый год мы справляем этот праздник. А что это за праздник? Ну, масленица. Вот традиция такая. И празднуем. Погода ночь хорошая. В прошлом году хуже было. Май чабу иң борынгы бәйрәмнәрнең берсе. Узып баручы кышны озату һәм тиздән киләчәк җылыга өмет итеп учаклар якканнар, карачкылар яндырганнар. Бәйрәм һәрвакыт ут белән үрелеп барган. Шунысы куанычлы, быел көне дә бик матур кояшлы булды. Олысы да, кечесе дә рәхәтләнеп күңел ачты, уйнады, такмаклап җырлады. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Салауз-Мухан авылында яшәүче Нәсимә Галиева өч балага гомер бүләк иткән. Хөкүмәт эшендә дә эшләгән, гаиләсендә дә уңган хуҗабикә ул. Кул эшләренә оста, дару үләннәре җыя. Кулыннан килмәгән эше юк. Нәсимә апа белән якыннанрак танышыйк. Йөзеннән тынычлык, эчкерсезлек балкыган Нәсимә апаны авылда яратып, матур апа дип йөртәләр. Чын татар хатын-кызларына гына хас булган пөхтәлек, самимилек, сабырлык ярылып ята аның йөзендә. Тормыш иптәше Фуат белән өч бала үстергән апа кул эшләренә дә бик оста. Бик яратадыр и, менә күрше кызлары миннән олырак апалар дигән кебек чигәләр иде. Менә шул вакытта инде минем дә чигәсе килеп, шулардан күчереп алып, әнкәйдән җылый-җылый чүпрәкләр, ул вакытта бит әле аның алтмышынчы елларда чүпрәкләре дә, ниләре дә, җепләре дә дефицит әйберләр инде. Шулай да әнкәй инде миңа каршы килмәде инде, бәләкәй генә чүпрәкләр бирде, башта шул кулъяулык кебек әйберләр генә, шундый вакларны гына яңадан инде үзе Үзебез үсә башлагачтын бер-беребез белән ярыша-ярыша без бит өч кыз бер очтан үстек инде. Апалар да бар инде, апалар да чигәдер ие. Яратып эшлидер ие, яшьтән үк ул теге иң өч, өч, өч ни булган инде бу соңгы ана, аналарыннан иң старший булгач инде ул бөтен нигә сеңлеләренә өйрәткән, үзе дә өйрәнгән. Вообще кешедән күреп кенә үзе шөгыльләнгән инде. Любой нине, хәзерге вакытта да любой эшне дә эшли ул, любой вопросны да решать итә. Метрәй авылы кызы Салавыз Мухан авылына килен булып төшкәч тә, мәктәптә яратып башкарган һөнәрләрен онытмый, чигә, бәйли, тегә. Өч баласына да беркемдә дә булмаган кием-салым бәйләп кигертә ул. Фоат абый хуҗалыкта ветеринар табиб булып эшләсә, Нәфисә апа баш икътисадчы була. Дару үләннәрен, әйе, җәй көне икәүләп нитәбез. Кайда, кайда монда чокыр да бар, чокырларда да, урманнардан Җиләккә баргач та җыябыз. Һәрвакыт киптереп, уже нитеп чормага куя безгә. Кирәк чакта ала инде шул ниләрне. Һәрбер әйбере бар, исеме язылган. Балаларын башлы-күзле иткәндә, кызлары белән бергәләп, пар мендәр тышлыклары, тастымаллар чигә Нәфисә апа. Күптән түгел Гомер юлым исемле китабы да дөнья күргән аның. Ике якның да нәсел-нәсәбен барлап яшәүче гаилә бик матур һәм үзенчәлекле итеп, шәҗәрәләр дә ясап, диварга элеп куйган. Шәҗәрәне инде үзем дигән кебек, үземнең балалар өчен, үзем өчен эшләдем. Чөнки әткәй исән чакта ул миңа әткәй бик, әткәебез бик хәтерли иде, Заһидулла исемле әткәем бик хәтерли иде. Мин 98 нче елда әткәй инде 15 ел, инде ул яшьтән үк ни булды, бик күзе әйбәт күрмәде аның. Шулай булса да инде соңгы 15 елында гел сукыр калды инде ул. Әнкәй аны тәрбияләде. Әткәй гомере буе колхозда эшләде инде ул, 70 яшенә кадәр. Күңелен сафландырып, хаҗда да булып кайткан Нәфисә апа, күңеле гел изгелектә булган райондашыбыз якыннарының сәламәтлеген кайгыртып, дару үләннәре дә әзерли. Сафланып кайтасың. Яңа туган бала кебек булып кайтасың. Әле башка хаҗга барган кешеләр сөйләгәндә бик ышанып та бетмисең аңа. Анда синең бөтен хәсрәт, борчуларың бетә, дөнья ваклыкларыннан өскәрәк күтәреләсең. Мәрхәмәтлерәк булырга тырышасың. Ул хаҗдагы миллионлаган, биш-алты миллион кеше арасында синең дә булуың белән инде син анда бердән горурланасың, икенчедән теге үзеңә ирексездән нам гыйбадәт кылганда, мәчетләрдә булганда ирексездән шулкадәр кеше арасында үзеңнең дә булуыңны гел итеп, шул ислам диненең шулкадәр көчле икәнен күреп, ирексездән күздән яшьләр аган. Бер елдан 50 ел тула безнең яши башлаганга. Ике бианай белән торды. Өч шундый ат авыз семья белән иттек. Өч баланы семьялы иттек. Инде шулай безгә шуннан да бәхетле ни кирәкми. Мин бу дөньядан канәгать. Иң зур бәхет, якыннарыңның исән-сау, сәламәт булуында, ди Нәфисә апа. Бу чыннан да шулай бит. Чиккән тастымаллары, бәйләгән эшләнмәләре аның кадерле кешеләрен ел әйләнәсендә йөрәк җылысын тоеп яшәтәдер, мөгаен. Лилия Шәймиева, Айрат Фазыйлов, Мөслим телевидениесе. Йолдызлык республика яшьләр эстрада телевизион фестивале яшьләргә зур сәхнәгә юл ача. Фестиваль быел да яшь талантларны барлады. Район туры гала-концертын Мөнирә Арсланова карады. Созвездие-Йолдызлык ачык республика яшьләр эстрада сәнгате телевизион фестивале быел егерменче тапкыр үткәрелә. Безнең җирлектә фестивальнең сайлап алу турларында барлыгы 780 нән күбрәк кеше катнашты, дип хәбәр итәләр чараны оештыручылар. Фестивальдә биш яшьтән 21 яшькә кадәр яшь талантлар чыгыш ясады. Артистлар иҗади номерларын вокал-соло, вокаль ансамбльләр, хореография һәм конферанс номинацияләрендә күрсәтте. Сайлап алу турыннан узучылар 27 нче февраль көнне район мәдәният йорты сәхнәсендә чыгыш ясады. Мондый концертларда минем катнашканым бар, Казанда, Казанда, Мәскәүдә, Әлмәттә. Гала-концертта 42 номерда 300 дән артык бала иҗади сәләтләрен тамашачыларга тәкъдим итте. Гала-концертта без биибез Моряк, Моряк биюен на побывке. Мин биергә яратам һәм күптән биим. Фестивальнең юбилее уңаеннан яшь артистларга үзенчәлекле бүләк ясалды. Район турына узучыларның барысы да җиңүчеләр дип танылды. Алар район мәдәният бүлегенең дипломнарына һәм истәлекле бүләкләренә лаек булды. Яшь талантларны әзерләгән остазлар да хөрмәтләнде. Гөлнур Фәрхетдинова, Артур Латыйпов, Миләүшә Шәяхмәтова, Фәнисә Нигъмәтуллина, Гөлназ Бәдретдинова һәм Гүзәл Галиева район мәдәният бүлегенең Рәхмәт хатлары тапшырылды. Шундый ук бүләккә Ксения Нәбиева, Ләйсән Исламова, Индира Тимкина, Ольга Нуруллина һәм Айгөл Мәҗитова да лаек булды. Алтынчы-җиденче март көннәрендә Мөслимдә Созвездие-Йолдызлык яшьләр эстрада сәнгате телевизион фестиваленең зона туры үтәчәк. Мөнирә Арсланова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Кышкы Спартакиада уеннары финиш сызыгына якынлаша. Бәйгенең финалына чыккан Метрәй, Яңа Усы, Вәрәшбаш һәм Мәлләтамак авыл җирлекләре узган шимбәдә Универсал спорт залына җыелды. Урыннан Әлфинур Ногманова репортажы. Командалар финалда спортның сигез төре буенча көч сынашты. Ярышлар Метрәй һәм Яңа Усы җирлекләренең хатын-кызлар волейбол бәйгесе белән башланып китте. Әйтергә кирәк, уен бик киеренке барды. Район буенча иң көчлеләрдән саналган Метрәй волейболчылары көндәшләрен тиз генә тез чүктерә алмады. Чагыштырмача яшь команда булуына карамастан, Яңа Усылылар да тиз генә бирешергә теләмәде. Нәтиҗәдә, зур булмаган аерма белән Метрәй командасы җиңү яулады. Хәзерге Спартакиада кысаларында волейбол уеннары элеккегә караганда шактый алга киткән. Ну, элек инде әле без авырчарак уйный торган идек. Хәзер инде без шәһәрләрдә йөргәч, күрдек, волейболга киемнәр икенче, уйнау стиле икенче, уже атакалар белән уйныйлар кызлар. Гомумән, авыл җирлекләре спортчылары финал ярышларына ныклы әзерлек белән килгән. Спорт залы җанатарларның көч бирүеннән дә шаулап, гөрләп торды. Алар арасында ерак араларны якын итеп кайтучылар да күп. Танылган көрәшче Георгий Пискунов әнә районда Спартакиада уеннары башланганнан бирле бер генә бәйгене дә калдырмый. Мин шушы Спартакиада уже 30 ел катнашам. Яшь чагында катнаша башладык. Бүгенге көндә дә инде авыл халкы, авыл яшьләре, Георгий абый кайт, Син кайтсаң, җиңәбез, дух була дип, шуның өчен кайтабыз, поддерживать итәбез. Э, үзебезнең авыл яшьләрен э, теге патриотизмга өйрәтәбез, и алар күбесе сөенеп, әллә кайсы җирләрдән кайтып җитәләр. Үзегез дә көрәшәсезме? Үзем көрәшәм һәм канатта тартышырга тырышам инде, булышам үзебезнекеләргә. Тренировкалар өчен мөмкинлекләр Яңа Усы мәктәбендә тудырылган. Яңа ремонтланган спортзалыбыз бар. Яшьләр ял көннәренә кайталар авылга, читләр, читтән дә кайталар. Барсы да җыелып, үзләре, үз теләкләре белән спортзалга килеп заниматься итәләр. Мин үземнең авылның яшьләренең патриотизмына шаккатам, исем китеп тора аларга. Рәхмәт барсына да авылны поддержать итеп торганнары өчен. Әйе, авыл яшьләренең үз җирлекләре өчен янып йөрүе сокланырлык. Мәлләтамаклылар әнә шактый вакыт җирлек башлыгы булмауга карамастан бердәмлекләрен югалтмаганнар, читтә яшәүче авылдашлары да әйдәкләп, оештырып йөри икән. Һәр елны җыелабыз инде. Безнең авыл советы да юк әле быел. Шуңа да карамастан, бергә-бергә шунда бер-беребезне тыңласак, бер-беребезне хөрмәт итсәк, спортны сөйсәк, җыеласың инде шунда әкренләп. Авыл җирлекләре арасында барган утызынчы кышкы Спартакиада уеннарының финал туры җиңүчесе дип метрәйлеләр табылды. Яңа Усы спортчылары икенче, Мәлләтамак һәм Өрәшбаш командалары өченче, дүртенче урыннарны бүлеште. Җиңүче командалар кубок, медаль, мактау кәгазьләре һәм акчалата сертификатлар белән бүләкләнде. Суперфиналда район эчке эшләр бүлеге, мәктәпләр командасы, Метрәй һәм Яңа Усы командалары көч сынашачак. Әлфинур Ногманова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.